Хатын кызның уңганлыгын кул эшләрен ничек белүенә карап бәяләгәннәр. Гомер-гомергә кул эшләре затлы иҗат булып саналган. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар, тапшыруыбызның кадерле кунаклары, бүген башваткыч тапшыруында кунакта кул эшләренә оста хатын кызларыбыз. Арча районының мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләре. Үзләре белән танышыйк әле. Беренче кунагыбыз Шүмәй елга авылыннан Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Халидә Әхмәдиева. Икенче уенчыбыз Казан арты Арча тарих-этнография музее филиалы Гөберчәк авылында урнашкан Мөхәммәд Мәгдиев музее җитәкчесе Халидә Габидуллина. Һәм инде өченче катнашучыбыз Галиәскәр Камал исемендәге Сикертән төп мәктәбенең оста куллар түгәрәге җитәкчесе Алия Шәймәрданова. Кызлар, уенны башларга сез инде әзердер. Уенны башларбыз, тик шулай да иң беренче аның кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк булыр. Менә бу экраннарга шакмаклар килеп чыгачак. Шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән. Сорауын мин яңгыратам, җавабын мин сездән көтәчәкмен. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә дигән сүз. Шунысын да әйтеп китәргә кирәк, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез авыр сорауның җавабын табасыз икән, мин сезгә 2 балл тапшырачакмын. Башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур, истәлекле бүләк-бүләк кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Башваткыч уенының азагында иң күп балл җыйган уенчыбыз уенның җиңүчесе булып таныла һәм башваткыч уенының кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, супер уенның сорауына җавапны дөрес итеп яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобильне дә Арча төбәгенә алып кайтып китәчәксез. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Өстән аска беренче сан 4 хәрефтән торган сүз, синонимы кирәк булыр. Маһир, мастер, ягъни нинди диләр? Уста. Уста диләр, Халидә ханым. Җавабы дөрес, 1 баллны тапшырабыз сезгә. Халидә ханым дип әйттем дә, бу Халидә ханым да карап куйды. Шуңа күрә кайсына балл бирелде икән, мин күрдем. Мин инде бүген сезгә мөрәҗәгать итәрмен. Берегезгә клуб Халидә, икенчегезгә музей Халидә дип. Ярыймы? Халидә ханымнар, шуңа күрә менә нәкъ шушы урында танышып китик әле үзегез белән. Сез нинди усталар? Клуб Халидә ханым, танышып китик әле сезнең белән. Мин Арча районының шушы Гөберчәк авылында дөньяга килгәнмен. 10нчы классны тамамлагач, мин тегүчелеккә Казанга документларны биреп кайттым. Шуннан минем бабаем оста тегүче, бәл шул бабай инде мине тегүчелеккә барга куштында инде. Казанга документларны биреп кайттым. Казанны ошатмадым. Кире документларны алып кайттым да, хәзер кайттым. Кайтканнан соң Шүмәй авылында клубка кеше кирәк икән диләр эшләргә. Документларны алдым да, мин төшеп киттем. Улакта безнең колхоз клубы, шушы Шүмәй авылы клубына 1975 елның 25 августы эшкә кердем. Менә шуннан минем 44 ел гомерем шушы мәдәниятта үтте. Бик яратып эшләдем эшемне. Шундый яратып эшләдем. Беренчедән гаиләм минем эшемне аңлады. Алар миңа бик нык ярдәм иттеләр, терәк булды. Аннан соң яраткан тамашачыларым булды. Менә шулай итеп мин үземнең менә халык белән дә, тамашачылар белән дә, яшьләр белән дә уртак тел табып, матур гына шулай эшләдем. Һәм юкка гына ат казанган мәдәният хезмәткәре исемен бирмәгәннәрдер. Халидә ханым, эшне яратып башкармасаң, аны шушындый дәрәҗәдә эшләп тә башкарып та булмый. Монда бер алкышлап кына куярлык. Музей Халидә ханым. Мен шулай Гөберчәк авылында туып үстем. 10 елга якын мәгариф өлкәсендә эшләп, хәзер 20 елдан артык мәдәният өлкәсендә эшлим. Шуның 20 елы Мөхәммәд Мәгдиев музее мөдире булып эшлим. Кул эшләре дигәннән менә бүгенге көндә бик актуаль. Ул безнең алмаз мозаика белән эшләү, төрле картиналар. Менә аларны бик яратып эшлим. Менә бүгенге көндә дә шушы тапшыруга бер картинаны бүләк итеп алып килдем. Бүләкләр арасында яңадан менә башваткыч дип язылган торт пешереп алып килдек без.
шушы тапшыруга. Һәм инде алар арасында үземнең мәкаләләр җыелмасы итеп басылган беренче китабым Мөхәммәтле гөберчәк дип атала. Икенче китабым бүгенге көндә типографиядә басылуда. Алла бирсә ансыда булыр. Алла бирсә ансыда булыр. Мөхәммәтле гөберчәк дигән китабыма 48 мәкаләм тупланган. Шул мәкаләләрнең геройлары белән мин бүгенге көндә дә берничәсе белән элемтәдә, шулар арасында Лесхоз бистәсендә яшәүче Нурзидә апа, ул безнең авылыбыз кызы, бистәдә яши, һәм Мөдәррис абый. Олы сәламнәремне аларга җиткерәсем килә. Сәламнәр сезгә. Мен җәгәрләргә яратам. Һәм үзем бәйлим, уйык башлар бәйләйләр. Без аны үзебез, балаларыбыз яратып киябез. Һәм инде туган көннәргә бүләк итәргә бик яхшы бүләк буларак санала. Менә баш ваткыч тапшыруына да бик яхшы бүләк булып чыккан бит әле бу. Бик рәхмәт сезгә бүләкләрегез өчен. Алия? Бүгенге көндә Галиәскәр Камал исемендәге Сикертәнте белем мәктәбендә хезмәт дәресләре һәм дә инде оста куллар түгәрәге җитәклим. Әлеге түгәрәккә безнең инде ел сайын яратып 15 бала җыела. Безнең мәктәбебез 9 еллык төп мәктәп, 15 бала оста куллар түгәрәгенә йөри. Нинди материал бар? Барлык материалны кулланып, табигатьтә булган әйберләрне кулланып, төрле кул эшләмәләрен ясарга тырышабыз. Шуларның берничәсен сезгә дә монда күрсәтмәгә алып килдем. Булар инде безнең топиари, без инде балалар белән төрле чәчәкләр белән, шулай кагазлар белән фоамираннар ярдәмендә төрле шундый топиарилар ясыйбыз, йомшак уенчыклар ясыйбыз. Һәм инде алар гына түгел, кагаздан ясалган бәйләү, тегү, чигү эшләре, калфаклар ясау, булар инде безнең яратып башкара торган хезмәтләребез. Менә бит, нинди үзенчәлекле күчтәнәчләр белән бер рәттән мин карап торам, тәмле күчтәнәчләр дә килеп төшкән әле анда. Без инде менә шушы тапшыруга барырга җыелгач, бергәләп фикерләштек тә, бергәләп төрле сый-хөрмәтләр әзерләп сезгә тәкъдим итәргә булдык. Рәхмәт сезгә. Тәмле күчтәнәчләр килгән. Татар халкы элеклектән аш-суга бик оста булган. Алар кунакчыл булган. Баш ваткыч тапшыруына татар халкының милли менә ризыгы чәк-чәк алып килдем. Аннан соң мин шигәргә бик яратам. Култа эшләгәндә сөлге, кулъяулыклар, бәйрәмнәр үткәрәсе бар, кирәк бит. Ул кулъяулыклар бик матур итеп чигә идем. Аннан соң менә шушы башмаклар бәйрәмнәрдә кирәк бит. Менә бүләк итеп монда җын җигерләргә, җын эрләргә, носки бәйләргә бик яратам. Менә монда бүләккә дип алып килдек. Бик рәхмәт сезгә. Һәммәгезгә дә берәр бал тапшырып китәбез. Алга барыйк, чираттагы сорау сулдан уңга 2нче сан 5 хәрефтән торган сүз тар лента. Тимәгә бастык. Халидә апай менә тимәгә басып өлгерде. Халидә апа, Тасма. Тасма. Җавабы дөрес әлбәттә. Бу балны да без сезгә тапшырабыз. Тасма белән эшлисезме? Эшлибез. Ленталарның безнең төрле төрләре бар. Без инде әлеге ленталардан кызларның чәчләренә куя торган заколкалар ясыйбыз, резинкалар ясыйбыз. Һәм дә инде безнең биюче кызларыбыз күп мәктәбебездә. Алар инде Сикертән күп функциялы мәдәният үзегендә шөгыльләнәләр. Яшьлек бию төркеме һәм дә инде Ләйсән бию коллективы. Аларның да киемнәренә туры килә торган тасмалар әзерлибез, бантиклар ясыйбыз. Бу безгә бик ошый, бик яратып башкара торган шөгыль дип әйтеп китәр идем. Яхшы, менә мәктәп темасын сөйләшә башлагач инде. Безнең мәктәп коллективы укучыларыбызга һәр вакытта да төпле белем бирү, камил шәхес тәрбияләү өстендә эшлиләр. Без инде ел сайын муниципаль тур олимпиадаларда катнашабыз, һәм дә инде республика турларында катнашабыз. Фәнни гамәли конференциялар, конкурслар бу безнең шулай ук өстәмә төп эшебез булып тора. Бу елгысы уку елында безнең район турында 13 призлы урыныбыз бар, һәм дә инде республикабызда 1 урыныбыз бар. Без инде моңа шиксез шатбыз. Мәктәбебездә һәр даим төрле түгәрәкләр эшләп килә. Монда инде безнең спорт буенча волейбол, креш, туризм түгәрәкләре. Бу елгысы уку елында Бердәм Россия партиясе тәкъдиме белән Бердәм Россия проекты кысаларында республиканың бик күп кенә мәктәпләрендә шахмат почмаклары булдырылды. Һәм дә инде әлеге почмак безнең мәктәбебездә дә урын алды. Моңа инде без Орча районының Энергосервис ширкәте җитәкчесе Рамил Әхмәдуллинга шиксез рәхмәтләребезне җиткерәбез. Рәхмәтләрне җиткереп алып куйганда. Әлеге почмагыбызда безнең балалар шөгыльләнеп кенә калмый, без инде районыбыздагы күрше-тирә мәктәпләребезендә чакырып, төрле бәйгеләр үткәреп торабыз. Бик зур рәхмәт. Алга таба да матур проектларда катнашырга насыйп булсын сезгә, яңа уңышлар булсын, яңа үрләргә ирешергә насыйп булсын. Яхшы, алга барабыз. Үстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Сүз нәрсә турында бара дип уйлыйсыз? Шадра, чүпләмле, кызыл башлы. Сөлге. Халидә ханым, музей
Cevapны бирде, cevabı dürüst buldu. Bir balını tapşırarız özünüzге. Sülge degenden, muzey degenden, Халида ханым сөйләшегендә музейлар темасы буенча, музейда инде шактый еллар хезмәт куясыз, ниләр башкарасыз, нинди проектларда катнашасыз? Рәхим итегез. Мәхәт Мәһдиев музее ул әдәби музей. Безнең фондыбызда язучының шәхси әйберләре, кул язмалары, әтиәнисенә кагылышлы мәгълүматлар, язучыбызның китаплары бик күп саклана. Һәм инде авыл тарихына да аерым бер урын бирелә. Авыл тарихы чагылдырган экспозициядә анда татар авылындагы үй эше интерьеры күрсәтелә. Менә анда инде безнең нәкъ шул сөлгеләр, кызылбашлы сөлгеләр, чиккән сөлгеләр, тукылган сөлгеләр барысы да саклана. Менә шул сөлгеләрне, экспонатларны без 41 ел балалары кинофильмын төшергәндә дә кулландык, бик ярап куйды. Фондыбыздагы байтак экспонатлар шул фильмда кулланылып күрсәтелде. Аннан соң Мәхәт Мәһдиев укулары безнең районара бара. Менә секретарь мәктәбе белән берлектә район мәгариф идарәсе, музей берлектә эшлибез. Бу Мәһдиев укулары инде 7нче тапкыр үткәрелде. Анда укучылар да, укытучылар да бик актив катнаша, призлы урыннар алалар. Язучыбызның мирасына иҗат итеп, конкурсларга рефератлар язу өчен, диплом эшләре яклар өчен менә безнең музейыбызның фондын еш кулланалар. Хәтта аспирантлар да музей фондына килеп, мәгълүматлар алырга теләк белдерәләр һәм киләләр дә. Үзем дә нәкъ шундый ук юнәлештә төрле әдәби фәнни конференцияларда еш катнашам. Һәм мин үзем белемне күтәреп тору өчен дә иҗатны пропагандалау өстендә дә эш алып барырга тырышам инде. Зур эшләр башкарасыз икән, инде музейга менә шул чаклы аспирантлар да килә, тегесен алар дидегез. Гомумән Орча ягы музейларга бай ягыл. Анда һәрбер авылда, һәрбер мәктәптә, һәрбер мизгелдә музейларны күрергә мөмкин. Бу эшчәнлек бик матур итеп дәвам итсен. Шушы ук менә Мәхәммәт Мәһдиев укулары дәвамлы булсын дип телибез. 7нче генә түгел, 70нче Мәһдиев укуларында да күрергә булсын. Шушы иҗат юлы дәвам итсен дип әйтик тә, үзегезгә уңышлар гына телик. Рәхмәт. Алга барыбыз сулдан уңга 5нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Мондый өйләр үзенә күрә кул эше, тегү, шигү, бәйләү мәктәбе булып торган нинди өйләр турында сүз бара? Бу лекрәк инде менә. Шушындый өйләргә җыелганнар, Халида ханым, аулак өйләргә җыелганнар. Музей Халида ханым җавапны дөрес яңгыратты, бер балын тапшырабыз үзенә. Аулак өйләр мин клубта эшләгән вакытта мин Ишмаилга клубында эшләмәдем. Мин күп районнарда да чыгыш ясый идем. Аннан соң концертлар килсә, буя куясы булса да, аннан Гөбөрчәк клубына төштем мин 10нчы елда. Шуннан рәхәтләнеп 2010ннан 2019га эшләдем мин анда. Менә анда аулак өйләр үткәрдек. Хас әмәләре шундый матур итеп, яшьләр белән кичке уеннар оештыра идек. Аннан соң Ак калфак, бөтен дөнья татар хатын-кызларның форумы булды. Без шунда урак уру фольклорын күрсәттек. Мәхәммәт Мәһдиевнең менә ипи пешерү серләрен күрсәттек килгән кунакларга. Осталык дәресе итеп күрсәттек без ипи пешерүне. Чөнки ипине басып, әзерләп, мичкә тыгып, әзер ипине алып аларга ашатып, менә шулай итеп аларга тәкъдим иттек. Анда алар шул хәтләргә рәхмәтле булып киттеләр инде. Мәхәммәт Мәһдиев бәхилләшү әсәрендә ул турыда бер төкләп яза. Хатын-кызның көн буена сузылган ипи пешерү процессын. Мичкә ягыр өчен ничә дәнә утын кирәк, нинди утынны куллансаң яхшы. Менә шуларны без инде халыкка җиткерү максатыннан фольклор төркем белән нәкъ шул Ак калфак хатын-кызларына күрсәтә алдык. Ondan sonra indi biz yaz günü qarğa bıtkası yetiştirib, uramda qazan bilan bıtka pişirib, şilek bilan qıymaqni pişirə tirabız ime muzey bilan birgə indi menə şulay etib. Bir şilek mindi indi köpürüb, qıymaq üstəllərgə tizib qoyduk. Köpmə avuldan menə yaşları, bala şaqalar, uluları. Menə bu bizning lekege yolalarımız unutulmasın deyib. Menə yaşlarımızga menə şulay күрсәтib, bik motor etib, şunday işaralar ötkərdik. Mədəni mirasını saxlamaq
максатыннан менә яшь буынга шуны күрсәтү өчен без махсус рәвештә дә аны эшлибез. Осталык дәресләрендә махсус менә балаларны җыеп, я булмаса өлкәнрәкләрне җыеп, осталык дәресләре үткәрәбез. Әле мин күптән түгел генә менә йон эрләү буенча укучыларны, һаман да менә Секретар мәктәбе укучыларын, аларның әти-әниләрен чакырып, осталык дәрес үткәрдем. Ничә итеп йонны эрләргә кирәк. Ул бер генә дәрестә күрсәтеп өйрәтелә торган процесс түгел, күпмедер вакыт кабатларга кирәк. Аннан соң гына әле балалар аны үзләштерәчәкләр. Шушы форсаттан файдаланып, мин үземнең Мәхмәт Мәдиев музеенда үткәрелә торган чараларда һәрвакыт Секретар мәктәбе укучылары һәм коллективы белән тыгыз элемтәдә булып, бигрәк тә гөберчәк балалары һәм аларның әти-әниләренә олы рәхмәтемне җиткерәм. Сәламнәрне җибәреп калдык әле башлаткыч тапшыруына. Рәхмәт сезгә. Алга барыбыз сулдан уңга 15-нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Матур, эре чәчәкле үсемлек. Үзе матур. Мәк. Хәлдә ханым, җырларда җырлана торган мәк чәчәге турындагы, нәкъ тә шулай җавабы дөрес. Мәк. Бер бал үзегезгә. Мәк дигәннән нинди бизәкләр чигергә яратасыз? Аның өчен чигәргә яратам. Роза чәчәкләре дә бик матур теге, шәмәхә кыңгырау чәчәкләре дә, кулъяулыкларда. Бездә инде ел сайын сабан туйлар шул хәтле матур үтә. Килгән кунакларга без кылгага сөлге бәйлибез. Игенчеләрнең хезмәтен хөрмәтләп, килгән кунакларга сөлге бәйләтәбез бездә. Бик матур сөлгеләр чигеп, ел сайын район сабан туена да бардым, иш сөлге шулай чигеп. Біз мәктәптә укыган вакытта ук кулъяулыклар чигә идек. Менә бит. Җегетләргә. Егетләрне армиягә сатканда без кулъяулыклар бирәдер егетләргә. Элек шундый яласы булган бит аны. Егетләр армиягә киткәндә инде шундый үзебез менә үз кулыгыз белән тапшыра. Үз кулыгыз белән тапшырадыр. Менә бит инде матур мизгелләр. Алга барабыз, үстән аска 7-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Үтәли тишекле вак пыяла бөртекләр. Хәлдә ханым, Сәйлән. Җавабы дөрес. Музей Халида ханым тагын бер балны алды үзенә. Без мәктәбебездә Сәйләннәр бисерлар ярдәмендә калпаклар түгел, менә гел шүлмәгенә утыртып куя торган шундый гелләрне ясыйбыз. Композициялар ясыйбыз, чәчәкләр ясыйбыз, гелләр ясыйбыз. Балаларга бик ошый, ләкин инде балалардан бик нык сабырлык һәм түземлелек сорый торган бик зур хезмәт бу. Түземлелеккә бер тәрбия чарасы. Нәкъ тә шулай. Менә тәрбия нәкъ тә шушыннан башлана торгандыр инде ул. Яхшы. Чираттагы сорау сулдан уңга 10-нчы сан 5 хәреф. Синонимы кирәк булыр. Тегүче. Галиаскар Камалның беренче театр комедиясында бу сүз бар. Шәншелеп битегез җыйшы. Кемди? Шәншелеп биткән тегүче. Җыйшы ди ул. Тимәгә басырга да җавапны яңгыратырга кирәк. Кем ди ул? Җыйшы. Җыйшы ди ул. Җавабы дөрес әле. Бу балны тапшырабыз сезгә. Искә төшерелмичә тора. Без бит бу үзекне уйныйбыз. Беренче театрны. Беренче театрны уйныйбыз. Һәм дә инде бүгенге тапшыруда да әлеге спектакльдән үзек уйнап китәсе килә. Бик шәп булыр иде. Ләкин инде миңа ярдәмче кирәк булачак. Орча мәдәният йортында җидегән Чишмә театрын җитәкләүче Рамил ага Мәхетдиновны биргә чакырасы килә. Рамил булгач була, халык театрыннан Рамил Мәхетдин. Әллә мин ярдәмче кирәк дигәч, мине чакырасыз мәллә дип торам. Чакырыйк әле Рамил дустында мәйданга рәхим итегез. Буласыңмы инде син? Хәзер булам. Өстемә нинди күлмәгемне кием дип кенә сорыйсым. Зинһар, әйдә инде тизрәк. Хәзер нинди күлмәгемне кием? Асылмы, йонмы? Асыласың килсә, асылын инде. Миңа барыбер, йонмы, ситсымы, батисмы? Ярар алайса, мин зәңгәр асылымны кием. Юк. Зәңгәр асылыңны киемә. Ул карават чаршавы шикелле күлмәгең белән әдәм килкесенә калыр хәлем юк. Без анда бит бүләк багырга бармыйбыз, уен карарга барабыз. Шулаймы ни? Ярар алайса, нинди йон күлмәгемне кием? Теләгәнеңне ки. Гармун итәкле, кызыл йон күлмәгем ничек булыр? Әйбәт булыр. Әйдә тизрәк. Ул да шул бик килешеп бетмәс. Бу язын булган, шәншелеп биткән җише. Менә шул кадәр әйттем. Факихәнеке төсле матур булсын дип. Бызып кына бирде. Юкка гына 4 тәңкә акчамны әрәм иттем. Моннан ара Алла бuyurса, гомеремдә дәңә тектермәм. Саң шулай итерсең. Әйдә, тизрәк. Ни дигән күлмәгемне кием?
Үзең теләгәнне кидим. Теге серый буф бергән күлмәгем ничек булыр? Бик әйбәт булыр. Эй, ул да бик килешеп бетми. Итекләре ямсыз булган. Соң, бәрәкалла. Аны бит инде хәзер генә тегеп булмый. Әйдә инде тизрәк. Алган күлмәгем ничек булыр? Бик ал булыр. Яшеле, Бик яшел. зәңгәре. Бик зәңгәр. Соң кайсын кием? Соң, матурракны ки. Теге шоколад төсле тоташ буйлы бантиклы күлмәгем ничек булыр? Менә бит, бәрәкалла. Бик матур булыр. Бантиклы да үзе. Үзе шоколад төсле дисең. Шоколад бик тәмле әйбер бит инде ул. Эй, мин аны кияр идем дә киюен. Аның шул җиңнәре сак җиң, килешмәс. Үзең дә инде ичмасам, бер рәтле күлмәк алып биргәнең юк. Бер җиргә бара башладым исә, өстемә кияргә бер матур күлмәгем дә юк. Соң, аны хәзер генә тегеп булмый бит инде. Анысы ярамый, монысы ярамый. Ярар, уеңнан калыр хәлем юк. Мин киттем. Җәйнде җә, мин сиңа бармыйм дип әйтмим бит. Бары тик нинди күлмәгемне кием дип кенә сорыйм. Теләгәнеңне ки. Миңа димәгәе, бер нәрсә дә кимә. Соң шулай диген аны, яхшылап кына сораганда, тутасың да ачулана башлыйсың. Ярый торган булса, мин бер нәрсә дә киемим, шушы өстемдә күлмәгемне кием дә барам. Менә бит, бәрәкалла, әйдә, тизрәк киттек. Галиәскәр Камалның беренче театр әсәреннән бик матур гына өзек карап уздык, һәм инде әлбәттә Алиягә шушы өзек өчен бер балны тапшырабыз. Алга барыбыз, чираттагы сорау үстән аска 4нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Зур күзле юан энә. Нәрсә энәсе дип атап йөртәләр аны? Ширмеш. Юк, нидә файда? Бу сезне ишеткән бар минемдә. Ширмеш энәсе дигән сүзе бар, сүздә юк. Ләкин бу ишракта җавап дөрес түгел. Менә ул кайдан килеп чыккандыр дип белим. Мин аны ат збруйларын, дирбияләрен, камытларын ремонтлаган чагында, теккән чагында кулланыла торган энә бу. Менә башваткыч уенында бик игътибарлы булырга кирәк, мөхтәрәм уенчылар. Гадәттә алып баручы урыны белән җавабын да әйтеп ташларга мөмкин. Шуңа күрә игътибарлы булсагыз, мин бу атаманы әйттем дә. Ат дирбиясе, ат дирбияләре менә күз алдына китерегез. Нәрсәләр бар анда? Ыңгырчак бар анда. Ыңгырчакны Памыты бар. Әйе? Памыт? Әйе. Памыт? Әйе, камыт әлбәттә, менә шуңа әйтәм бит, менә тимәгә басырга да җавапны яңгыратырга кирәк. Алия тимәгә басты да җавапны яңгыратты. Камыт энәсе дип атап бирделәр Алия бирдә. Чираттагы сорау сулдан уңга 6нчы сан, 5 хәрефтән торган сүз, тагын бер табышмага әйтермен, җавабын табырга кирәк булыр. Бер чокырда 1000 чокыр. Бу тегү теккәндә бик кирәкле җиһаз. Уймак. Уймак. Хәлдә ханым музей җавап яңгыратты, дөрес иттереп, пробаны тапшырды. Барабыз алга таба, чираттагы сорау сулдан уңга 19нчы сан, 5 хәрефтән торган сүз. Күтәреп була, ыргытып булмый. Нәрсә бу? Мамык. Мамык бу, Алия, җавабы дөрес. Сорауларга җавапны шундый җитез итеп яңгыратасыз. Мин менә карап торам да, сизми дә калганбыз, башваткычның яртысын шешеп бетергәнбез. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясыйк, ярыймы? Әлегә кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итеп куйым әле мин. 3 бал иясе Халида Әхмәдиева. Әлегә 5 балга ия булды Алия Шәймарданова. Һәм әлегә 6 бал иясе Халида Габидуллина. Уеныбыз дәвам итә. Сулдан уңга 17нче сан, 3 хәреф. Бу татар халык җырыннан. Яулык менни. Халида ханым. Мин бастым. Тимәгез кайсыгызныкы беренче яна? Мин шуңа сезне тапшырам да, Халида ханым. Шәл. Яулык менни, шәл менни дип җырланам. Җавабы дөрес. Браво. Siz şel belirlemişsiniz mi? Beylisiniz mi? Beyli, idireyim.
Мен Сикертен мектебінде оқығанда 2 кеже мамағынан зор итеп шәл бейледім. Күшіде бір апа бар ие, ол меңа читлерін мотор итеп бейлерге үйретті. Онан қуян касынкысы бейлелері елек ішпішмақлы, оны бейледім. Барысы да ауыр қызмет, қатлаулы қызмет, көңіліңні беріп ішлесең, барысында башқарға бұла. Ол жанға рәхәтлік бере, көңілні тынышландыра. Dünya məşəqqətləri unutulub dura. Şulay bulmeni. Mənə min başvatqış tapşırın alıb baram. Sizdən bilə oralaşan mənə bütün dünyam unutulub sizdən tanlap duram indi. Şul şaqlı matur qızlar kelgan, orşalar bugün başvatqışda. Tegi Яулық мәні, шәлмәні, мен ұртаға шыққашқына бір жырығыз жәлмәні деп жырлана тұрған жыр бетінде, олай ма? Міне, қойсы ішіні ішлесең да, көңіл беріп ішлесең көңілге рахатлық бетінде. Кімгәдір шегу, кімгәдір жырлау, көңілге рахатлық бірер жыр тыңлайсы келе қызлар. Бірәрігіз жыр башқарып бермәсмін бүгін? Әйдәгіз өзім жырлайым. Халда ханым, сізден, ой, шәп болыр еді. Тамашашылар да көптен күті, рахим етегіз әлі майданымызға. Өлгергендер инде балан, жыярға керек балан. Қылақта шыңылай қаман, ендеше кебеген кем. Ауыр шақылар бик көпула, түзерге керек балан. Қылақта шыңылай қаман, ендеше кебеген кем. Ауыр шақылар бик көпула, түзерге керек балам. Ауыр шақылар бик көпула, түзерге керек балам. Түзерге керек балам. Халида ханымның көңілләргә өтіп кіре тұрған бик матургына жырын тыңлап уздық. Һәм әлбәттә бізден 1 бал үзенә. Халида ханым, кабул итеп алыгыз. Барабыз алга 3-тән аска 9-нчы сан 6 хәрефтән торган сүз. Менә монда сүз ни турында бара? Бишбилле, кыска, әдрәс, плюш. Алия. Пәлтә. Юк. Юк, гафу. Халида, музей Халида ханым басып куйган монда. 1, 2, 3 cevap yok. Bişmet. Aliye Bişmet cevabı dürüst. Bal sizdeki. Bu Bişmetlerini kinolarda, tiyatrlarda gına, muzeylarda gına көрге kaldı. Buğa indi hazır Bişmetni kiyip yürgen kişi de yok deyip bilen mi? Şahsen özümden iktibar etkenim yok. Әлеге Бишмәтне без инде Сикертен мәктәбе коллективы белән төрле спектакльләр, театрлар куйганда кулланабыз. Менә мин дә шуны әйтәм шул, театрларда гына бар инде спектакльләр. 2014 елны Галияскар Камалның бүләк өчен һәм дә инде беренче театр спектакльләрен сәхнәләштереп, әлеге спектакльләрне бүгенге көндә дә Яңа гасыр телерадио компаниясының әдәби хәзинә тапшыруында күрсәтәләр. Без моңа инде әлбәттә шиксез шатбыз. Шулай булмыйча, рәхмәт сезгә. Теге мин әйтеп узган авыр сорауга килеп җиттек, игътибарлы булыгыз, ярыймы? Авыр сорауның җавабын тапкан уенчыга мин 2 бал тапшырамын дидем. Сулдан уңга 18-нче сан 5 хәрефтән торган сүз булачак. Йоннан яки мамыктан катып эшләнгән шигү җебе. Тибет кәҗәсе мамыгыннан эшләнелгән. Җеп икән бу.
Дебет. Халида ханым, менә юкка гына авыр сорау түгел бит инде, әйме? Авыр сорауга гадәттә бик озаклап уйлыйлар инде, бик авырдан гына табалар инде аның җавабын. Менә мин сорауны укып та бетердем. Халида ханым өлгерми калды, ул да басты. Ләкин сез беренчеләрдән булып бастыгыз да, шундук менә авыр сорау дип тормадыгыз, җавабын яңгыраттыгыз. Кайдан белдегез? Менә минем әбием шигүшвә бик нык шөгыльләнә инде. Аның сөйләгәннәренә һәм инде эшләгән вакытта менә шусы дип әйтеп аңлатканы хәтергә уелып калган. Җавап дөрес. Халида ханым, һәм игълан иткәнемчә 2 балл сезгә, 2 баллны тапшырабыз. Халида ханым, сезнең дә җавап шулай булгандыр инде. Мин дә шул. Өлгергән булсагыз менә сезгә җитә алмыйм. Сезгә 2 баллны тапшырасы булганбыз. Җитезрәк булып чыкты Халида ханым. Ярар, алга таба барыйк. Үстән аска 13нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Бергәләп ял итү, күңел ачу өчен ясалган бина. Клуб. Халида ханым, монда инде җавапны мин башка кешедән көтмәдем дә, җавабы дөрес, клуб әлбәттә. Клубта нинди түгәрәкләр эшли сезнең клуб? Шактый зур, матур. Стакулар түгәрәге. Бию түгәрәге, җыр түгәрәге, бөтенесе дә менә түгәрәкләр, спектакльләр куядыр якына, фольклор түгәрәге. Менә шулай матур түгәрәкләр белән шулай яшьләр белән, олылар белән дә шулай матур итеп эшләдек. Секретән мәдәният йортында да бик күп кенә түгәрәкләр эшләп килә. Бию түгәрәкләре, яшьлек коллективы, Ләйсән бию коллективы, аларга кайнар сәлам һәм дә инде Сердәш халык театрына безнең мәктәбебез укытучылары һәм дә инде укучылары да йөреп, актив артистлар булып саналабыз. Гел шулай актив булыгыз, гел шулай мәдәният эшләрендә актив булып катнашыгыз. Эшендә бергәләп эшлик, ялында бергә ял итик, матур итеп күңел ачып яшик. Өстән аска 8нче сан 6 хәреф. Тукайның үзенә тужурка тегеп биргән ак тегүче. Гатият абзый турында сүз бара. Монда да җитез булдыгыз, җавапны белдегез, балны тапшырабыз сезгә. Мөхәммәд Мәгъдиевнең нинди әсәреннән? Бу торналар төшкән җирдә дигән әсәрендә ул аңа аерым бүлек багышлый. Гатият абый ул бик оста тегүче булган. Ул ятим булган, һәм инде ятимлегеннән авылдан җәяүләп Казанга чыгып китә. Казаннан Уральскига барып җитә. Менә шунда ул тегүчелек һөнәренә өйрәнеп, Габдулла Тукай белән очрашып, аңа кием тегә. Ул булай ди. Габдулла Тукай, миңа уланы Габдулла Тукай түгел, Тукай Габдулласы дип йөртә. Габдулла Кариевны Карый Габдулласы дип йөртә. Менә алар белән нык элемтәдә булып, истәлекләрне барлап, шул Мөхәммәд абыйга сөйли, ул аларны язып ала. Миңа пиджагын тектерде, ләкин шалбарын ышанып тапшырмады ди. Шалбарны сәҗә тегүчесенә тектереп киде ди. Бабай безнең Габдулла Тукайга костюм, шалбар, кепка тегеп бирдем дип сөйли иде. Дөрестән дә Габдулла Тукай бабай әйтә, синең Хәлил тиккән киемнәрең гәүдәгә шул рәхәт, шул кадәр җайлы дип әйтәдер иде. Хәтта кибеттән алган кайбер киемнәрне дә миңа төзәттереп аладыр иде. Бабай шулай дип сөйлидер иде. Менә шундый оста тегүче дөрестән дә Мөхәммәд абый безгә килә, кайтканда гел аралашадыр ягыйма, бабайдан сорыйдыр ак тегүче. Бабай 12 яшеннән Казан байында тегүчелеккә өйрәнә. Шундый оста тегә, ул аның бөтен тегүнең нишкәлекләрен белеп, шундый итеп оста итеп тегәргә өйрәнгәч, җигүле тарантаслы ат белән кайта. Ул вакытта нинди зур әти әнисенә зур шатлык була инде. Менә ул ат белән кайта, бабайны иләндерәләр. Бабай иләнгәч, алар китәләр әби сәҗенең Сертин исемле кешенең кызын алаулы әбибнең сабина. Алар китәләр Башкириягә. Башкириядә китеп бер йорт алып, шунда тегү тегәләр, зиңгер машинасы. Шул ат белән китә, шуннан алар бик каты байылар. Булар инде шуннан аларны кулак тикшермәкче булалар. Аларга әйтәләр, төн чыкканчы или китәсез, или дитәләр. Булар үзләренең шул зиңгер машинасы, әти, әби, менә күп нәрсә сыяма атка, шулай кайталар. Кайталар төп нигезгә. Шунда бабай яңадан бу атны алыштыра, әрмәс кушаматлы эш атына. Базарлар бар бит инде. Шуннан шул ат, шуның белән абзарын рәтли, иләрен рәтли, һаман да шул тегү тегә,
НКВД начальникларына теге ул шундый зур түрәләргә тегә инде ул киемне. Шуннан һаманда кулак дип моның бөтен абзарларын сүтәләр, идә бер әйберне калдырмый алып чыгып бетерәләр. Хәтта әби әйтте, әби утырган бер табуретка, аның астында тизер бар инде, и шуның астында кайшын алып кала. Ул зиңгер машинаны алалар. Шуннан аны базарга куеп саталар. Бабайның сеңлесенең ире Галимулла Жизни бу машинаны сатып ала да бабайга бирә. Бабайга бирә, бабай киемнәр тегеп, ул акчасын аңа кайтара. Менә ул зиңгер машинасы әле дә исән, әле дә тегә. Шуның дәвамчысы әти шул машинада текте. Хәзер менә балалар, менә буыннан буынга безнең бу тарихи бер яткәр истәлек. Бик матур истәлек. Шуннан да шулай, әле мин уйлап торам да, менә бу Гатия табый образы Мөхәммәд Мәгдиевнең шушы сезнең Хәлил бабай түгел микән? Әти турында да яза ул Мөхәммәд агай. Шундый оста итеп яза ул аны. Ансын ул аерым бүлек итеп яза, анда председатель Хаев дип бирә ул аны. Исән Мәкәшфи абый повестында әти турында яза ул име. Исән Мәкәшфи абый повестының төп герое Кәшфи, аның прототипы минем кадерле әтием, сугыш һәм хезмәт ветераны әти. Ике култык тая белән сугыштан исән сау әйләнеп кайта әтием. Ул яралана, аны балчык астыннан актарып алып госпитальгә салалар инде. Госпитальдә ул әти шул вакытта әйтә, күк белән җирнең тоташканын күреп, ниндидер мизгелдә югалып кала. Нәзир әйтә, әгәр дә шушы сугыштан исән сау кайтсам ди, сыерны суеп бөтен авыл халкын аш белән сыйлар идем ди. Шун кай әти исән сау ике култык таягы сугыштан кайта. Кайткач ул үзенең нәзерен әти әнисенә әйтә. Аны шундый матур итеп яза Мөхәммәд абый. Теге Шәмсин сату тидебине бабай әйтә, ничек инде шушы тинтәк малайга карап актык сыерны суясың ди. Әмма әби Шәмсин сату тиди. Малайны нәзере тотарга мөмкин. 1-2 елга ничек тә түзәрбез, бузау кала ди. Шулай итеп сыерны суялар, Корбан айына туры китереп, бөтен авыл халкына иләшеп чыгалар. Алар шундый бай, менә шундый мул тормышта яшәделәр. Тамаша яткәр бу. Дөрестән дә шулай. Менә тамашачыларга мөрәҗәгать итәсем килә, шушы мизгелдә әдәби әсәрләр укысагыз, менә ничаклы тарихны белергә була, һәм булар барысы да бит менә тормышка бәйләнгән, тормышчан мизгелләр чагылдырылган әсәрләр. Китап укыгыз. Китап укысагыз, башлаткыч тапшыруындагы һәрбер сорауга да җавапны табарсыз. Алга барыбыз Сулданунга 11-нче сан 5 хәрефтән торган сүз җеп яки тасма чорнау өчен эшче куыш агач үзәк. Халда ханым, кәтүк. Җавабы дөрес. Сулданунга 16-нчы сан 3 хәреф. Фразеологик әйтелмә, тагын ничек әйтеп була? Алдан хәзерләнү, ягъни нәрсә диләр? Аяк киенү диләр. Халда ханым, җавабы дөрес. Бу балны сезгә тапшырабыз. Җавап аяк булды. Аяк дигәннән уйык башларга бер тагында игътибарны юнәлдергә тәкъдим итәм. Нинди җептән бәйлисез бу уйык башларны? Сарык җаныннан. Элегелектән халкыбыз сарыклар асраган хуҗалыкларында. Без үзебез өчен генә берничә сарык асрыйбыз. Һәм инде язгы йонын алганнан соң, аны иң беренче язарга кирәк. Аннан соң егерлисең, җигерлибез дип әйтәбез инде. Аннары катабыз, аннан соң әзер җеп белән бәйлибез. Йон башлар, ул инде сәламәтлек өчен дә бик файдалы, һәм эшләгәндә ул кулларга массаж да бирә. Егерләгән вакытта да, бәйләгән вакытта да. Бөтен органнарга массажда дигән сүз. Шушы уйык башларны бәйләүчегә дә бер файдасы тия, киеп йөрүчесенә икеләтә файдасы тия булса. Яхшы. Сулданунга 12-нче сан 5 хәреф. Бер әйтем. Йыртык нәрсәдән көлгән ди Халда? Йыртык тишектән көлгән ди. Халда ханым балсызны барабыз алга таба, өстән аска 14-нче сан 4 хәреф. Табышмакның җавабын табырга кирәк булыр. Баш аяксыз буе бар, гәүдәсе юк, кулы бар. Алия? Кием бу. Җавап дөрес, Алия, балсызныкы. Барабыз алга чираттагы сорау, өстән аска 20-нче сан 5 хәреф. Тагын бер табышмак. Бәләкәй генә әби
Yüгіре йонжия. Оршық бұл, Халида апа, жауабы дұрыс, бал сізнікі. Қарайлы, Халида апа, міне бүгін бик матур музыкал күштенәшләр яңғыраттылар тапшыруыбызда, Алия да, Халида ханым да, сіз де бош қол келмәгәнсіздер бит инде. Мен өзіміздің міне шушы Шимайла ауылында туып, қазіргі суағытта Орша шәһәрендә яшәп иҗат итүче Роза апа Шайхетдинованың 30 ел ул гомерен мәдәниятка багышланган 5 китап авторы Роза апа Шайхетдинованың Орша талантлар ягы дигән шигырен сөйләп үтәсем килә. Рәхим итегез. Орша җире Тукай иле, Тукай иле, татар иле, Тукайлы без, Мөхәммәтле, мондый бәхет кемгә тиде? Кем күрсә дә сокланырлык, Оршабыз дахиләр иле. Курсавыйны, Гүлтәсине, Мәрҗәнине кем соң бирде? Мактанабыз, макталабыз, мактанырга хакыбыз бар. Безнеке бит Госман Бакир, Бәширов һәм Ахуновлар. Галиәскәр Камалыбыз бар. Халкыбызның мактанышы күпме дахи галимнәрең Оршабызда шишмә башы. Мөбәрәков, Бәдгыйләр шытымы бит шушы җирнең туфрагы, дугалы изге дахиләр туган бу җирнең. Зур шәхесләр бирде илгә, туып тора талантлары. Ұшар үшін мұнда нығый, дауыл шиңмәс қанатлары. Халида ханым, шыннан да Оршаны данлаған, Оршаны зурлаған тағын бір матур шиғыр бар екен. Мен бұл шиғырны бірде ешткенім yok иде. Дахи Тукай белән, Мөхәммәд Мәһдиев белән, Ахунов, Бәшировлар белән шундый истәлекле калмалыбыз бар. Дөрестән дә менә. Барлык шәхесләрне бір шиғырда туплаган дип әйтсәк тә була. Бу шиғыр өчен, Халида ханым, бүген сезгә бер балны тапшырабыз әлбәттә. Бер бал. Уенчыларыбыз күреп торасыз, без инде ахыргы сорауга да килеп җиттек. Кайсыгыз эләктереп алыр икән бу балны? Димәк, тыңлыйбыз. Сулдан уңга 21-нче сан, 7 хәреф. Калын, каты кәгазь. Катыргы. Менә ахыргы бал, ахыргы сорау дигәч, сез инде теге алдан әзерләнеп куйган яхшы атлардай торасыз. Өчегездән бер юлы мин ишеттем. Башваткычта гадәттә алып баручының шундый бер мөмкинчелеге бар дип әйтик инде. 3 уенчыга да бер юлы берәр бал тапшыра торган. Менә бу мөмкинчелектә мин бүген кулланыйм әле. Кызларның өчесе дә яхшы уенчылар, Оршалылар, өчесенә дә миннән берәр бал булсын әйдә. Менә шушының белән шул, мөхтәрәм кызлар, без инде һәрбер сорауга да җавапны таптык. Хәзер инде кайсы уенчының күпме бал җыйганын һәм җиңүчебезнең кайсыгыз икәнен игълан итә. 8 бал Халида Әхмәдиева һәм Алия Шаймарданова. 8. Һәм инде мөхтәрәм тамашачылар, уеныбызның җиңүчесе 14 бал иясе Халида Габидуллина. Халида ханым, котлыйбыз сезне җиңүегез белән. Тапшыруның иң матур, иң рәхәт мизгилләренә килеп җиттек дип әйтәм, чөнки бу мизгилләрне шәхсән үзем яратам. Ул да булса бүләк тапшыру мизгилләре, кызлар. Халида ханым, сездән башлап җибәрбез. Бүләк иштәсен ана рәхим итегез. Димәк, шарыбыз менеп китте. Һәм ул безнең килеп төшә 2-нче санга. Халида ханым, 2-нче номерлы сан астында кәхвә тарткыч дигән җиһаз. Кирәк иде. Шулаймы? Әйтәм бит, менә монда уенга килүчеләр уйлап кына киләләр, күңелләреннән шундый бүләк ярар иде дип, менә безнең шарлар шулай эзләп табып бирәләр инде. Бер дигән бүләк, бер дигән күчтәнәч сезнең кулларга башваткыч тапшыруын искә алырсыз ярыймы кулланган чагында. Рәхмәт. Алла бирсә. Рәхмәт бүләгегез өчен рәхмәт. Котлыйбыз сезне. Мин сәламнарымны тормыш иптәшем Фидаилгә, балаларыма, туганнарыма җибәрәсем килә, яраткан авылдашларыбызга миннән күп сәлам. Алия, рәхим итегез. Аха. Шарыбыз менеп китте, һәм ул килеп төшә 5-нче санга.
Алия 5-нче номерлы сан астында шулай ук бик кирәкле җиһазларның берсе блендер дип атала инде. Менә теге җәйге сезонда тәмле җиләк җимешне шулай изеп җибәрәсең дә, тәмле коктейльләр эчеп җибәрәсең һәм башваткычта катнашкан идем бит әле. Татарстан Яңа гасыр каналында дип бер искә алып куясың инде. Бүләк сезнең колларга катлыйбыз. Бик рәхмәт. Хатын-кыз өчен моннан да яхшы бүләк була. Ой, рәхмәт. Сәламнәремне үземнең гаиләмә, кадерле әтиәниләремә, яратып эшләгән Галиаскар Камал исемендәге Сикертән төп белем мәктәбенә җиткерәсем килә. Әлеге тапшыруга чакырганыгыз өчен чиксез рәхмәт. Әлеге тапшыру дәвамлы булсын. Эшләүчеләргә исәнлек, саулык, бәхет, шатлыклар теләп калам. Күкләребез аяз, дөньяларыбыз имин булсын. Рәхмәт. Халида ханым, рәхим итегез янәшәмә. Инде уенның җиңүчесе буларак сезгә шарлар аттырып тормыйбыз. Менә шушы бүләкне сезнең кулларга шәхсән мин үзем тапшырам. Кабул итеп алыгыз һәм бу алкышлар да сезгә. Уенның җиңүчесе буларак, мен инде сезгә супер уен тәкъдим итәм хәзер. Супер уенда экранга кабаттан шакмаклар килеп чыгачак, Халида ханым. Бу шакмакларга татар халык мәкале яшерелгән булыр. Мәкаләнең бер сүзе мәгълүм. Шушы билгеле сүз ярдәмендә 1 минут эчендә сез бу мәкаләне тулаем, дөрес итеп яңгыратасыз икән. Шушы бүләк белән бер рәттән теге супер бүләкне дә инде алып кайтып китәчәксез аршы якларына әйткәнемчә. Менә мәкаләне белмәгән очракта, хәтта бер генә сүзе дә булса дөрес булмаган очракта, ни кызганыч, автомобильне дә, бу бүләкне дә сез бүген студияда калдырасыз дигән сүз. Шуңа күрә миннән сезгә тәкъдим супер уен. Мин сездән җавап көтәм. Булганына шөкер итте. Шуңа күрә мин юк дип сезгә җавап бирәм. Һәм бу бүләк өчен бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Тапшыруга чакырганыгыз өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Олы сәламнәремне мин җиткереп калам. Зур уңышлар теләп калган ирем Яхьягә, улым Денис белән киленебез Айзиләгә, кызым Адиләгә, әниләргә, туганнарга, дусларга, хезмәттәшләремә, бөтен Гөберчә халкына һәм мине белгән, белмәүчеләргә дә зур сәламнәремне юллыйм. Сәлам сезгә! Мөхтәрәм тамашачылар, бүген башваткыч тапшыруында Арча районының кул эшләренә оста мәгариф һәм мәдәният хезмәткәрләре кунакта булдылар. Акыл күпкә җиткерер, һөнәр күккә җиткерер ди татар халык мәкале. Эшләрегездә иҗатыгызда зур уңышлар телибез һәм башваткыч тапшыруында кабаттан очрашканчыга кадәр дип сезнең белән саубуллашабыз.